Безнең бүген Алла бирсен финал булачак. Ниһаять бу көн килеп җитте. Безнең 100%лык әзерлек инде. Менә безнең инде соңгы әзерлекләр бара. Берничә сәгатьтән без барыбыз да сәхнәгә чыгачакбыз. Күргәнегезчә, бөтен кеше дә дулкынлана, әзерләнә. Бигрәк тә дулкынланам. Без әзер, булдырабыз, алга барабыз. Özümün kadar terminimi mükemmelleştirdim. Kazanda okuyup şu beygide katnaşıp, min bu beygige zor rahmettemin. Bu matурлык бәйрәме, bu güzellik бәйрәме, bu bizning qizlarımızның güzel zatlарыбызның бәйрәме. Bu бәйге түгел, bu бәйрәм. Менә бит җәмәгать. Үзебезнең туганнарга, Үзбәкстанга Ташкентка килеп җиттек. Һәм инде бүген бергәләшеп, зур ихтирам белән, зур горурлык белән үзебезнең дөнья күләм үтә торган бәйге татар кызын үткәрәбез һәрберегез белән. Хөрмәтле милләттәшләр, сезнең үзләрегезгә карап, бөек татар Тукай тел белән исәнләшәм. Исәнмесез? Шын күңелдән тәбрик итәбез. Төп җиңүчебез Альбина Наил кызы. Пенза өлкәсе сезнең кайнар алкышларыгыз. Бу хыялны тормышка чыгару өчен Худайыма, әти-әниләремә мин бик зур рәхмәтле. Бу чыннан да бик искиткеч хисләр, мизгелләр. Татарлыгым белән мин бик горурланам. Бик зур рәхмәт.